لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва таала хәмд сәбез булсын. Ике дөньяга рәхмә булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, без мусульманнар Аллаһ Тәгалә безгә бүләк иттереп, бу дөньяда яшәгәндә иманнарыбызны бирде. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Һәм инде без үзебезчә тырышып, шул Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәне эшлибез, намазларны укырга тырышабыз, җомгаларга киләбез, бүтән фарызларны үтибез. Һәм инде бу безнең Аллаһ Тәгалә каршында җаваплыгыбыз, без аны аңлыйбыз, беләбез. Ләкин җәмәгать күп вакытта без икенче якның, шул җаваплыкның икенче ягын онытабыз, шул кешеләр каршында җаваплык. Менә Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяда мусульманнар иттереп, иманнарыбызны биреп, мусульманнар иттереп бу дөньяда яшибез һәм җәмәгать без шул ислам диненең бер представительләр, бер шул ислам динен күрсәтүче, күрсәтүче кешеләр булып яшәргә тиеш. Менә аның турында онытмаска кирәк. Чөнки менә без җомгаларга җыелабыз, шулай хәзрәтләр белән бер, бер утырганда санап чыккан идек. Күпме кеше җомгага килә, менә синең мәчеткә күпме килә, синең мәчеткә күпме килә. Безнең шул 400 кеше тирәсе килеп чыкты. 400 кеше. Менә күз алдыгызга китерик. Безнең шәһәребездә 100 мең кеше яши. Шуларның 35% татарлар дип әйтәләр, мусульманнар дип әйтәләр. 35%, 35 мең кеше. Шуны яртыга бүлсәк, ирләр, хатыннар уртача инде шул 15-17 меңнән калган балаларны тышка чыгарсак, ну әйтик 10 мең иң ир кеше, кайсылар менә үзләрен мусульман итеп таныйлар, кайсылар җомгаларга йөрергә тиешләр. Менә шул 10 меңнән 400 кеше дип әйтсәк килсә, 4% килеп чыга. Ну менә ахыргы вакытларга, вакытларда, ахыргы ярты елда бераз кешеләр күбәеп китте, мәчетләр бераз теге Җәмик мәчетендә дә кеше шулай күбәеп китте. Ну әйтик 500 кеше, ну 600 кеше булсын. Менә 600 кеше йөрсә, шул 6% йөри. Калган 9500 кеше йөрми. Үзен мусульман иттереп таный. Һәм менә шул 4500 кеше җәмәгать исламны беләләрме? Юк, белмиләр алар. Алар теге ислам динен каян күрәләр? Алар менә шул 500 кешегә карап күрәләр. Ләкин кайсы яктан күрәләр? Алар килеп сорыйлармы, син ничә сүрә беләсең Коръәннән? Кеше әйтсә, менә мин 10 сүрә ятладым. О, син нинди яхшы мусульман икән, 10 сүрә беләсең. Яки килеп сорыйлармы, син Коръән укый беләсеңме, тәҗвидне өйрәндеңме? Без әйтсә идек, әйе, мин тәҗвидне өйрәндем, гарәпчә Коръәнне укый беләм. О, син нинди яхшы мусульман икән дип. Алай күренешләр бармы? Бар, сирәк. Туганнар арасында булырга мөмкин, анда кемдер танышлар арасында булырга мөмкин. Ләкин җәмәгать асылда кеше нәрсәгә карый? Кешене әхлагына. Менә ул үзен ничек тота, ничек сөйләшә, спорлашканда бер ачу килгәндә нинди сүзләр әйтә. Шул якларны карый кеше. Аннары нәтиҗә ясый. Менә мусульман ислам дине нинди икән? Ә, менә ислам дине шундый икән. Кеше үзен начар тотса, начар күрсәтсә, бер катылык белән җавап кайтарса, бер шулай кызу, кызуланып китсә, китеп, ул вакытта кеше әйтә, әй, ислам дине менә шундый гына дин икән ул. Шуннан нәтиҗә күрә җәмәгать. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде бер хәдисендә? Инни буисту ли утаммима макаримал ахлаки. Мин җибәрелдем ди, макаримал ахлак, теге ахлакның иң биек дәрәҗәсен яхшыртыр өчен, тәмамландырыр өчен. Асыл максатым шунда, диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп, "Ва иннака лa'ала хулукин азим." Дөреслектә ди, син шул әхлак ягыннан иң биек дәрәҗәдә, газыйм, син иң зур дәрәҗәдә ди, шул әхлак ягыннан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шул әхлакны яхшы иттереп үз мисалы белән күрсәтте. Һәм инде җәмәгать, менә без шул 500 кеше арасына карасак, безнең менә ул күренешләр хәтта безнең арабызда да сирәк күренә. Инде менә мәчет эшендә дә шулай күренеп тора. Әгәр дә бер теге мәчет эшенә кешене чакырсаң, аның хәтле җавап юк кешедән. Ләкин бер эш эшли башласаң мәчеттә каядыр бер кеше шулай керешеп китсә эшенә, янында ук ун кеше килеп чыга, кайсылар акыл өйрәтә башлый. Болай эшләмә, тегеләй эшләмә, болай дөрес түгел, мин эшләсәм болайрак эшләр идем, акчаны болайрак таратыр идем, шунда ук киңәш бирүчеләр килеп чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди Коръәндә шул яктан Я әйюһәлләзина аману. Эй сез иман китерәгән бәндәләр. Монда бу аятта Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китергән бәндәләргә. Шул менә 500 менә безнең шәһәргә чамалап карасак, ирләр ягыннан менә шул 500 ир кешегә Аллаһ Тәгалә әйтә. Әйе, тегеләр дә 900 9500 кеше алай да мусульманнар. Алар да теге Аллаһ Тәгалә каршында иманлы бәндәләр. Ләкин алар бу сүзләргә игътибар итмиләр. Алар әле Коръәнне ачып укып караганнары юк. Шуңа күрә бу сүзләр шул Коръәнне ачып укучы кешеләргә. Кем Коръәнне белә, кем Коръәнне таный, кем Коръән буенча яшәргә тырыша. Һәм Аллаһ Тәгалә шунда әйтә: "Я әйюһәлләзина аману". Бар сүзләр кая Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй сез кешеләр" ди әйтә. Бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итеп. Ягъни бөтен кешеләргә шул сүз кагыла. Ә монда бу аятләрдә, менә шундый аятләрдә Аллаһ Тәгалә аеруча игътибар итә иманлы кешеләргә. Эй сез иман китергән бәндәләр, нәрсә ди? Ичтәнибу кәсира миназзан. Күп фикерләрдән, күп теге предположениеләрдән, шундый теге э, хыяллардан ерак булыгыз ди. Менә иманлы кешенең шундый бер сыйфаты бар, ул теге шундый бер күз алдына булмаган нәрсәне китерә башлый. Менә шулайрактыр, тегеләйрәктер. Монда инде әлбәттә иманлы кешегә шайтан да килеп җитә, һәрвакытта тәэсир итәргә тырыша вәсвәсәсе белән. Һәм инде һәрвакытта шулай иманлы кешегә шундый тәэсир бар. Шундый аның тормышның күрүе бар, кирәкмәгән нәрсәне теге уйлап чыгара. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, эй сез иман китергән бәндәләр, шул күп фикерләрдән, күп шул күз китерү нәрсәләрдән ерак булыгыз ди. Аннары нәрсә ди? Инна бәгъдә занни исм. Дөреслектә ди, кайбер фикерләр ул гөнаһ ди. Бөтенесе түгел. Бөтенесе түгел. Кайберләр генә. Ләкин ди, Аллаһ Тәгалә әйтми, кайбер фикерләрдән ерак булыгыз. Әйтә, күп фикерләрдән. Күбесеннән. Ни өчен? Чөнки 100 шул фикерең дөрес булса, шул күз алдыңа китергән нәрсә дөрес булса, берсе дөрес булмаса, җәмәгать, берсе хатала булса, менә шул берсе бөтен гамәлеңне бозып куя. Менә дөрес, унысы, йөзе дөрес булды, бересе дөрес булмады. Шул дөрес булмаганга аннары нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Вәлә тәҗәссәсу. Менә шул бер дөрес булмаган фикергә таяна да кеше, аннары бүтән кешене тикшерә башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәлә тәҗәссәсу." Бер-берегезнең артыгыздан тикшереп йөрмәгез. Шпион булып теге карап, нәрсә бу эшли микән, ничек эшли микән, бу дөрес эшли микән, дөрес эшләмәсә, шунда ук әйтеп куйым әле аның хатасын, аның гаебен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, алай эшләмәгез ди. Әгәр дә сез шул күз алдыгызга китергән нәрсәләргә, шул фикерләрегезгә таяна башласагыз, нәтиҗәсе шунда була. Бер-берегезнең гаебен эзли башлыйсыз. Бер-берегезне тикшерә башлыйсыз. Аннары нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Ва ла ягтаб бa'дукум бa'да. Шуннан соң тикшергәннән соң нинди нәтиҗә килеп чыга? Бер-берегезне гаепли башлыйсыз ди. Бер-берегез турында гайбәт сөйли башлыйсыз, ди. Кешеләргә әйтә башлыйсыз, ди. Менә күрдеңме, теге кеше нишләде? Ә, менә шулай гөнаһ эшләде ул. Аның бәлки бөтенләй бүтән нияте булган, бәлки бөтенләй бүтән бер ситуация булган кешенең. Шуңа күрә ул эшне эшләде. Ә бу кеше үзенчә күз алдына фикер, э, шул фикерләрне йөртте дә, күз алдына бер нәрсә килде дә һәм шул нәрсәне кешеләргә сөйли башлады. Һәм менә бу бөтен ситуацияне Аллаһ Тәгалә кемгә әйтә? Я әйюһәлләзина аману. Эй сез иман китергән бәндәләр, шундый якка бармагыз, шундый чиргә кермәгез. Кайчан сез әхлаксыз булып, шулай теге бер-березне гаепләп, гайбәт сөйләп, бер-берегезгә шундый начарлык кыласыз һәм шул бер фикердән килеп чыга торган нәрсә. Бәгъду зан ди Аллаһ Тәгалә әйтте. Бәгъду кайберләр генә ул гөнаһ. Ләкин шул кайберләре булганнары, хәтта бер фикер булса да, бөтен гамәлне, кешенең бөтен изгелекләрен юкка чыгара. Аннары Аллаһ Тәгалә каршында баскач, шул нәтиҗә буенча Аллаһ Тәгалә сорый башлый. Менә моны гаепләдең, тегене гаепләдең, менә моның турында гайбәт сөйләдең. Әйдә хәзер изгелекләреңне аңар күчер. Һәм менә без бөтен укый торган намазларыбыз, бөтен җомга намазларыбыз, бөтен шул фарызларыбыз, Аллаһ сакласын, менә шул хатабыз буенча бүтән бер кешегә күчергә мөмкин. Һәм инде җәмәгать, әлбәттә, әлбәттә, кирәк дәресләргә безнең аддину насыйха дип әйтте пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Дин ул насыйхат. Бер-беребезгә теге э, яхшылык теләү. Әйе, бер хатаны күрәбез, бер кешенең гаебен күрәбез, бер теге кимчелеген күрәбез. Ул инде кешегә без әйтергә тиеш. Ләкин җәмәгать аны ике ягы да дөрес булырга тиеш. Менә мәсәлән, бер кешенең киемендә бер пычрак күрәбез дә, киләбез дә әйтәбез, кардәшем, синең пычрагың бар, әйдә менә кагып төшерим әле. Әгәр дә шулай әкрен генә сыйпап кына шул пычракны кагып төшерсәк, бу кеше безгә рәхмәт әйтә. Эй, рәхмәт. Ләкин килеп менә шулай суга башласак бу пычраган җиренә, киеменә дә, тәненә дә каты иттереп, Бу кеше нәрсә безгә? Безгә ачулана. Әйтә, син нишләп миңа шулай сугасың көчле иттереп, каты иттереп? Ә без әйтә, юк, без пычракка гына синнән теге э, төшерәбез киемеңнән. Ә шулай каты итеп кешене сугабыз. Менә монда да шулай, бер кешенең кимчелеген күрәбез дә, килеп теге кыйнап аны суга башлыйбыз ул кешене. Туктале, пычрагını бетерим әле дип. Әлбәттә, бу кеше ачулана. Монда җәмәгать теге шундый хикмәтле пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи өйрәткән юллар бар. Ул насихатлар белән шул юллар белән кулланып кешелек кешегә шул кимчелеген белдерәбез әкрен генә. Ләкин икенче ягы да бар. Ансы да киң таралган. Бер кеше килеп әйтә дә, ничек йомшак әйтсә дә, кардәшем, мин сине яратам, Аллаһ ризалыгы өчен менә шундый кимчелегең бар, Э, шуны дөресләсәң яхшы булыр иде дип кеше йомшак кына әйтте. Ләкин тегесе ачуланып куя. Бер сүз әйтерлек юк. Нишләп син мине карыйсың, үзеңне кара, үзеңнең гаепләреңне эзлә, миңа нәрсә синең э, карашың бар дип, шунда ук бу кешене гаепли башлый. Ачуланып куя. Аннары теге бу кешенең үзенең гаебен эзли башлый, тикшереп. Аннары бер гаебе кимчелеге килеп чыга да, ә, менә теге вакыт әйткән идең миңа, менә үзеңә хәзер кара. Ә үзең нишләдең хәзер? Теге э, элек әйткән сүзләрне истә тотып. Шул ягы да бар җәмәгать. Шуңа күрә менә монда без шул 500 кеше арасында җәмәгать шул исламның матурлыгын булдырырга тиеш. Бер-беребезне шулай якын күреп, кардәшлек күреп, инде шул бер-беребезгә яхшы мөгамәлә кылырга тиеш. Ә без күп вакытларда шул 500 кеше арабызда бер каршылыклар, бер шундый начарлыклы килеп чыга да, аннары безнең теге тыштан булган әле мәчкә килгән кешеләр әйтәләр, әй, монда мусульманнар бөтенләй теге шундый начар кешеләр икән дип. Шундый бер нәтиҗә ясыйлар. Аннары Аллаһ та бездән сораячак, сез нишләп шулай ислам динен күрсәттегез? Сез нишләп шул сезнең сәбәпле кеше мәчеткә йөрми башлады, килми башлады? Килеп китте дә берничә тапкыр, шуларны бер катылык, бер ачулык күрде дә мусульманнардан. Әйтте, әй, нишләп йөрим анда? Ә бу кеше әйтә, юк, мин хакыйкать әйттем бу кешегә, мин бит аңа дөрес сүз сөйләдем. Ул ачуланды икән, аның гаебе. Юк, аның гаебе түгел. Бу безнең гаеп. Без мусульманга шул э, үзенең үзебезнең исламның матурлыгын күрсәтә алмадык бу кешегә. Шул яктан нәрсә кимчелек килеп чыга җәмәгать. Һәм инде монда җәмәгать менә шул якларны дөресләр өчен берничә киңәш, беренче киңәш әлбәттә дога. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аерым бер догасы бар аның турында. Ул әйтә иде: "Я Раббым, минем сурәтемне, минем рәвешемне матур кылган кебек, холкымны да матур кыл." Менә безнең рәвешебез бик матур. Биш бармагыбыз, ике күзебез, ике колагыбыз, бөтенесе шундый матур рәвештә. Һәм менә пәйгамбәребез шуны истә тотып, шундый бер аерым догасы бар. Я Раббым, сурәтемне, рәвешемне матур кылган кебек, әхлагымны да, холкымны да матур кыл. Аллаһтан ярдәм сорыйбыз. Икенче киңәш җәмәгать, бәлки менә шул без мусульманнар булып мәчеткә йөреп, шул үзебезнең шул э, җаваплыгын онытмас өчен э, кешеләр арасында да бер аерылып торырга кирәк. Кемдер менә шул, мәсәлән, түбәтәй килеп киергә һәр вакытта. Мәчеттә генә түгел, мәчеткә килгәч киябез, әлхәмдүлилләһ. Мусульманнар дип инде үзебезне таныйбыз. Ул инде пәйгамбәрнең сөннәте шулай түбәтәй киеп йөрергә, бер башны каплап йөрергә, чалма киеп йөрергә, шундый рәвешле киемнәр аерылып торыр өчен. Һәм инде, бәлки инде менә шул юлны кулланып, бераз киемебезне сайлап алганда, намаз ягыннан да, шул э, ислам күрсәткече ягыннан да инде күренеп торсын. Менә без мусульманнан икәнлеген һәм инде ул безгә бер дополнительный бер фактор булып тора, үз-үзебезне тотып торырга. Менә кайдыр бер кибеткә керәбез дә, кемдер анда безне эрттеме, төрттеме, кемдер безгә начар сүз әйттеме, түбәтәйсез булса кеше, шунда ук бер теге ачуланып анда бер сүзләр әйтә башлый каршылыкларны. Ә ләкин түбәтәйдә булса, туктале, мин бит түбәтәйдә хәзер шул катылык әйтә башласам, яңадан әйтә бит, мусульманнар шулай сөйли. Юк, туктале, үз-үземне тотып калыйм әле. Менә кайбер шулай танышлар бар, э, шул сүзләрне, киңәшләрне ишетеп, инде түбәтәйне киеп йөри башлар бөтен җирдә инде, мәчеттә дә, тышта да, урамда да. Һәм инде әйтәләр бөтенләй теге ничектер э, бүтәнчә үзебезне сизәбез ди. Менә шулай менә урамда йөргәндә кешеләр килә башлады ди, сораулар бирә башлады. Менә син мусульман икән дип, менә шундый сорауга җавап бир, тигенди сорауга җавап бир. Теләк туды ди укырга, шуннан соң теләк туды күбрәк дин турында белергә, күп нәрсәне белмим икән ди. Кешеләр шулай урамда килеп сорыйлар да, кайдыр остановкада басып торганда. Ә мин ул сорауга җавап та белмим икән. Укырга теләк килеп чыкты ди. Һәм гомумән әйткәндә ди, аерым үзеңчә үзеңне теге бүтәнчәрәк тотасың ди. Үзеңне һәр вакытта Аллаһ Тәгалә каршында җаваплык бар дип, шул җаваплыкны дөрес иттереп алып барыйм әле дип инде ул бер дополнительный бер шундый сәбәп үз-үзебезне шулай дөрес итеп тотырга һәм менә шул нәрсәне кулланып Ислам динебезне дөрес иттереп аңнап, шул Аллаһ Тәгалә фарызларын эшләп, шул фарызларның нәтиҗәләре дә җәмәгать безнең әхлагыбызда, безнең гамәлләребездә күренеп торсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафa'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуа җавадул карим ва самиуд дуа.